өметсез э, хәлдә түгелмен. Ну, белеп бар, белеп торасыз бит инде. Телебез бетеп бара. Менә ни өчен бетә? Чөнки ул кулланышта юк. Аның белән э, нитеп булмый, тормыш корып булмый. Менә нәрсә кызганычка. Э, Тиешле ихтыяҗ юк, шулай бит? Ихтыяҗ юк инде, әйе. Ансыз да яшәп була. Телебез бетмәсен ие, телкәебез бетмәсен ие дип нитәм. Э, шундый бетермәскә иде аны ничектер. Э, телне дә үзебез бетерәбез бит. Менә шул ук әбиләр, бабайлар, мин үзем дә инде әби-бабай яшендә. Моның хәтле генә балаларга татарча дәшмиләр бит, үзләренең балалары бит югыйсә, оныклары. Шул вата җимерә урысча сөйләшеп йөриләр. Үзебезнең телебез бит бер телдән дә ким түгел. Кайбер җирләрендә әле артык та булмаса. Шуңа күрә мин татар халкына үзебезнең телебезне ничек саклар өчен ни нәрсә дә булса, нинди дә булса өлеш кертсеннәр һәрбер кеше дип әйтәм инде. Безнең бит милләтебез дә бер милләттән дә ким түгел. Э, эшчән, тырыш үзебезнең татар халкы бит инде ул. Шуны арттырасым да килә. Чөнки кайбер кайбер күрше халыкларыбыз да бит безнең татар халкы исәбенә менә йомшаграк итеп әйтергә тырышам, исәбенә яшиләр перепись вакытларында. Бөтенесен бит татар дип түгел, ә дип язалар. Менә Фән Вәлиәхмәтовның бер интервьюсын укыдым мин. Менә ул әйбәт язган. Ничек инде мин дигән татар булып туып, башка милләт булып үләргә тиеш дип. Менә нәрсә.